Эфирден алқылар вақты студияда Осыныриева исәмсіз. Бүгінгі шағылышының түп темалары. Жылылық, хуш ис һәм көңіл көтәрінкілігі. Әлмәт шахар пляжы Мунча комплексына әуірілді. Как привыкли люди, да, поддал и ушки свернулись, сидят, терпят. Ни в коем случае не терпите, получайте удовольствие, наслаждайтесь этим процессом. Шешекләрні шын сәнгать әсәрләріне әуірілдіруші ұсталар. Бүгілмәді флорист күнін білгіләп өттілер. Шешекләрні өзің сойлап оласында букет түзісің. Ол пыяла банкадағы шешек бейләміне ұқшаш келіп шыға. Бик матур. Ішкі ресурсларны тұрғызабыз. Әлмәтте қора көз ретрит узды. Миңа бұл практика бик ошады. Марина белән тренировкаларына мин бик рекомендую. Быйыл Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов инициативасы белән оештырылган безнең Ишегалды программасы кысаларында районда Яшьләр бистәсендә, Кәләй тимер юл станциясендә, Түбән Мактама бистәсендә һәм Рус Акташы авылында 24 Ишегалды территориясе яңартыла. Яңарту объектларының берсе булып Комсомол урамы 2-нче, 3-нче, 4-нче йортлар һәм Яшьләр бистәсендәге мәктәп урамы 9-нче һәм 11-нче йортлар тора. Биредә төзекләндерүнең тулы комплексы төгәлләнгән. Ишегалларына яңа юл өслеге җәелгән, урамнарны яктырту өчен заманча яктырткычлар куелган, уңайлы эскәмияләр һәм урыннар барлыкка килгән. Балалар өчен заманча уен мәйданчыклары җиһазландырылган. Ішкі ресурсларын тұрғызырға һәм үзләрінің ішкі тавышларын ишетергә теләүчеләр өчен узган елларда калабызда Кара күз ретрит узды. Фестиваль 2 мәйданчыкта, Креатив процесслар фабрикасында һәм Татарстан нефтенең 60 еллыгы исемендәге шәһәр паркында уздырылды. Төрле практикалар ярдәмендә тынычлык һәм илһамны безнең төшерү төркемендә эзләп карады. Шәһәр паркы 5 сәгать ярымга тынычлык һәм гармония утрауына әверелде. Этномодерн Кара күз фестиваленең кысаларында ішкі баланс табарга ярдәм итүче мондый формат беренче тапкыр уздырыла. Программа универсаль юнәлешләрне, цигун, йога һәм сугылыш алу практикаларын үз иченә алды. Махсус әзерлек кирәк түгел иде. Теләге булган һәркем үз юнәлешен таба алды. Заканчиваем, остановились, опустили ручки, встряхнуться, колени. Тәнне яхшырак тоярга, менталь гармония һәм эмоциональ тынычлык табарга сәламәтләндерү гимнастикасы цигун өйрәтте. Это гимнастика, которая укрепляет наше здоровье. Бу гимнастика безнең сәламәтлекне ныгыта. Цигун энергия белән эшләү хисабына авыруларга барлыкка килергә ирек бирми. Ул безнең ике энергия, инь һәм янның балансын тигезли. Аларны баланска китерә. Шул рәвешле нинди дә булса органда, эчтәге күзәнәктә авырулар барлыкка килми. Не давая возможности возникнуть какому-то заболеванию в каком-нибудь органе или в какой-нибудь клеточке, да, внутри. Тайцзы, җилдәге тал ботаклары борылмалы шар. Бу күнегүләрне Инна Маслова беренче тапкыр башкара. Ретритка килгәндә сулыш алу практикасы белән танышырга ниятли, ләкин цигунны күргәч үтеп китә алмый. Я чувствую полное расслабление. Хәзерге вакытта мин тәнемдә җиңеллек сизәм. Мин инде иртәдән үк аякта көн буена 13 000 адым. Бу якынча 10 чакрым тирәсе юл үттем. Шундый физик күнегүләр, атлаулы юллар булганга карамастан, миңа хәзер шундый рәхәт һәм җиңел. Были такие физические, сложные пути. Мне сейчас так хорошо. И двумя руками туда же. Күп кенә күнегүләр кулны менә шулай йомшак кына эшкә куюдан башлана һәм тамамлана. Чөнки белгеч әйтүе буенча биредә дантянь, ә ул энергияларның бер урында җыелуы дигән сүз. Шуңа күрә без үзебезнең уйларыбызны әлеге урыннан, энергия тупланган урыннан башлыйбыз һәм уйларыбызны шушы урында тамамлыйбыз. Ну вот, пошут кататься. Молодцы, вставайте. Посидели. Теперь, да. Теперь вы знаете, чем можно заниматься на корпоративах своих. Кунаклар үзләренең тыныч эчке халәтләренә сәяхәтне йога ярдәмендә дәвам итә алдылар. Миңа бұл практика бик ошады. Марина белән тренировкаларына мин бик рекомендую.
Укытучы йога нигезләрен үзләштерү һәркемгә файдалы ди. Ул хис кичерешләр белән идарә итәргә ярдәм итә һәм мускулларның барлык төрләрен бер тигез үстерә. Катнашучыларны ул төп күнегүләрдән кала медитация һәм сулыш практикасы дөньясы белән дә таныштырды. Мне хотелось сделать доступной, понятной практику йоги. Мин йога практикасын аңлаешлы итәргә теләдем. Мондый демо-версия генә булса да, кешеләр аның белән якыннанрак таныша алсын өчен. Ул кешеләрне кызыксындырды. Мин бернинди катлаулы күнегүләр дә бирмәдем. Алар төрле форматта иде. Кешеләр гади башкаруны да ясап карый алдылар. Әгәр кемгәдер кызык булса, авыррак башкаруга кадәр катлауландырдылар. Усложниться. Они тоже усложнялись до более сложного исполнения упражнений. Бали һәм Таиланд осталары барлык теләүчеләргә бушлай массаж ясадылар. Моннан тыш фестиваль кунаклары фудкортта файдалы смузи, фиточей, эко-ризык белән сыйланды. Тай товарлары ярминкәсендә дә катнаша алды. Большие пальцы также участвуют. Җылылык, хуш ис һәм күңел күтәренкелеге. Бу ялларда Әлмәт шәһәр пляжы зур мунча комплексына әверелде. Каракүз кысаларында узган мунча фестиваленә 6 төрле мунча, илнең төрле почмакларыннан килгән осталар һәм йөзләгән кунаклар бер максат белән җыелды. Пар серләрен белеп, үзеңне сынап карау. И, в принципе, человек перед вами легкий, это объект вашего уважения. Шәһәр пляжында гадәти япма урынына мунча йортлары, хуш исле үләннәр һәм майлар белән тулы чатырлар. Биредә коллектив парлану, остаханәләр һәм белгечләр киңәшләре. Самое главное здесь это парить, то есть опускать пар, да? А то мы часто дадим и начинаем парить. И у нас голова такая парится, и мы его парим. Ну, голову свою парим, да, еще утверждаем, а он такой, что-то не хватает, потому что пар не опустили. И пар нужно опустить, либо больше дать, чтобы он опустился ниже, да? Советую не терпеть в бане, не поддавать, как привыкли люди, да, поддал и ушки свернулись, сидят, терпят. Ни в коем случае не терпите, получайте удовольствие, наслаждайтесь этим процессом. Кунаклар исә хисләрен яшерми. Сходили в 2 бани, попарились. Эмоции шикарные. Облились холодной водичкой. Перезагрузка хорошая для тела, для души. Барлыгы 6 төрле мунча эшләде. Классик парлы, айрым хатын-кызлар өчен һәм хуш исле арома чатыр. Соңгысы үзенә күрә үзенчәлекле. Монда парлангач кунакларны шаманнар белән релакс сеанс көтте. Бубен тавышлары, җырлый торган савытлар һәм этника мөхите. Барысы да тынычлык тәкъдим итәр өчен. Когда мы попадаем в баню, это получается эффект первородства. То есть человек находится как в утробе матери. Он быстрее расслабляется, и быстрее дает с собой сделать какую-то более глубокую работу. Биредә сез себерке сатып ала аласыз. Пар серләрен белеп, аларны шунда ук сынап карый аласыз. Халык шат, димәк, бәйрәм уңышлы. Оештыручылар әйтүенчә, мунча ял гына түгел, ә мәдәниятнең бер өлеше. Традиционное русское парение является мощной профилактикой здоровья для любого человека, любого возраста, любого состояния, от новорожденного до ветхого старца. Ачык һавадагы концерт мәйданчыгында беркемне битараф калдырмады. Шәһәр пляжында автор җыры фестивале узды. Бирегә җанлы музыка, танылган артистлар һәм яраткан җырларын тыңларга килгән йөзләгән тамашачы җыелды. Сәхнәдә легендар исемнәр һәм яшь башкаручылар. Программада Олег Митяев, Мураками төркеме, Тимур Шаов, Раил Арсланов һәм башкалар. Атмосферада бәйрәм рухы, көчле алкышлар, утлар һәм буыннарны берләштергән көйләр. Хәзер сәхнәдә Раил Арсланов. Ул җырларны 2 телдә башкара, русчада, татарчада. Шулай ук тамашачылар бүген аңардан уникаль бүләк ала алды. Әле авторның беркем дә ишетмәгән җыры сәхнәдә яңгырады. Күпләр монда билгеле артистларны күрү өчен килгән. Мәсәлән, Мураками фанатлары урыннарын алдан ук алып куйган. Мондагы атмосфера миңа бик ошол. Үзем килдем Мураками группа өчен. Беренче тапкыр именно менә Каракүз рамкасында концертка бардым.
Үз чиратында артистлар да әлмәт тамашачысына соклана. Алар әйтүенчә, монда һәр чыгыш җылы кабул ителә. Шуңа күрә күпләр ел сайын әйләнеп кайтырга шат. В каждом городе, в каждом уголке страны зритель разный, поэтому, конечно, он отличается. Очень доброжелательные люди, очень всегда такая добрая, какая-то ненапряжная атмосфера, такой вот очень хорошая отдача. Когда ты после концерта, концерт заканчиваешься, и в тебя начинает впитываться энергия, это значит, зритель был хороший. Күпләр өчен Каракус фестиваленә килү матур гаилә гадәтенә әверелгән. Мы очень любим различные фестивали. Если как проект выходной, но вообще жить в Альметьевске и не пойти на Каракус, я считаю преступлением. Здесь я не одна с ребенком, здесь у меня еще вот двое, еще старшая дочь дома, так что в общем, здесь всей семьей. Фестиваль төнгә кадәр дәвам итте. Ул тамашачыларга җылы хисләр һәм истәлекле мизгелләр бүләк итте. Оештыручылар киләсе елда тагын да киңрәк программа вәгъдә итә. Димәк, музыка һәм җыр дуслыгы дәвам итәчәк. Воздух һава фестивале дә Каракүзнең икенче ял көннәренең бер өлеше булды. Ул иҗат коллективларында тәрбияләнүчеләрне, педагогларны һәм бу куатланмас матур сәнгатьне яратучыларны берләштерде. 3 көн дәвамында катнашучылар өчен илнең иң яхшы хореографлары һәм куючылары, танылган телевизион проектларда җиңүчеләр һәм финалистлардан остаханәләр узды. Катнашучылар хореография өлкәсендә үзләренең осталыкларын күрсәтте. Онтылмаслык хис кичерешләр һәм кичке куелышлардан ләззәт алдылар. Ачык һавада узган перформансларны без дә күреп кайттык. Һава фестивале 5-нче тапкыр профессионаллар һәм бию сөючеләр арасында иҗади әңгәмә өчен мәйданчыкка әйләнә. Быел Россиянең төрле шәһәрләреннән, шул исәптән Татарстан, Тольятти, Самара, Мәскәү һәм Түбән Новгородтан 100дән артык биюче катнаша. Миссия созидания, объединения и просвещения. Люди могут... Фестивальның миссиясе иҗат итү, берләшү һәм белемнәр бирү. Кешеләргә билет сатып алып, башка шәһәрләргә барырга кирәкми. Алар бердә иҗат белән ләззәтләнә ала. Әле киресенчә, Әлмәт үзе заманча мәдәниятне җәлеп итү нуктасына әйләнде. Һәм безнең максат мөмкин кадәр күбрәк кешеләргә заманча биюнең безнең йөрәкләрне берләштерә һәм безнең бүгенге тормыш турында икәнен аңлатасы килә. И люди уже понимали, что современный танец — это про нас, про жизнь и про то, чем мы живем и дышим. Хореографик спектакльләр, миниатюра, бию камера драмалары, заманча хореография кичәләре. Фестиваль афишасы гадәттәгечә премьера күрсәтүләргә һәм иҗади очрашуларга бай булды. 3 көн эчендә 18 сәгать белем бирү бүлеге узды. 9 сәгать кичке куелышларда 6 зур коллектив һәм 8 кечкенә иҗат берләшмәсе катнашты. Әлеге минутларда минем артымда сәхнәдә территория детства дип исемләнгән бию студиясы үзенең программасын тәкъдим итә. Алар Казаннан килгәннәр бирегә. Икенче өлешләрендә аларның бөек ватан сугышына багышланган биюләр башланды. Ралина Җәләеваның яраткан куелышы хатын-кыз батальоннарына багышлана дип атала. Биюне алар күптән түгел һәм кыска вакыт эчендә әзерли. Һәр чыгыш көчле хисләр уята дип уртаклаша Ралина. Она совсем недавняя. Без аны күптән түгел генә әзерләдек. Куелыш сугыш турында сөйли. Аның энергетикасы бик көчле. Миңа бу бию бик ошый. Башта безгә куючы Мария Кузнецова килде. Без аның белән биюне 4 сәгать эчендә куйдык һәм 4 көннән бу куелыш тулысынча әзер иде. Шуннан башлап без сәхнәдә шушы номер белән чыгыш ясый башладык. И через 4 дня эта постановочная была готова, и мы пошли выступать с этим номером. Балачак территориясы бию студиясы кызлары махсус Каракүз фестивале өчен 1 сәгатьлек диярлек программа әзерли. Алар джаз, заманча һәм эстрада биюен башкаралар.
Студия танца — это не просто... Біздің бию студиясы ол коллектив қына түгел, инде ғойлеге әурілді. Мен бию студиясында инде 10 елдан артық шығыланам. Бұл вақыт ішінде біз қызлар білән бик яхшы бірләштік. Біздің коллектив бик дос. Біз барыбыз да биюләрне бик яратабыз. Шуның белән яшибез һәм күңелне биреп чыгыш ясыйбыз. Шуның аркасында біз һәр вакыт тамашачыларга тәэсир итә алабыз. Произвести впечатление на зрителей и просто быть крутыми. Чыгышлар үзләренең күп төрлелеге белән гаҗәпләндерде һәм якты куелышлары белән тамашачыларның күңелләрен яулады. Бик яхшы. Очень интересно, танцы прям за душу берет. Поэтому я в восторге от их танца. Нам очень понравилось. Я думаю, что вот благодарны всем, кто организовал этот фестиваль. Мы каждый год, в общем-то, посещаем этот фестиваль «Каракус». Ну и дай бог, чтобы в дальнейшем продолжалось это направление. Тамаша кичке 10-га кадәр дәвам итте. Башка темаларга. Бөгелмәдә флорист көнен билгеләп үттеләр. Бу үз куллары белән чәчәкләрне шын сәнгать әсәрләренә әверелдерүче осталар бәйрәме. Чарада җәйне үзең белән исемендәге композицияне бөгелмәлеләр үзләре ясады. Өлкәннәр дә, яшьләр дә гүзәллек тудырган мизгелләрне бөгелмәдәге коллегаларыбыз күреп кайтты. Яңгыр планнарга кымаучалый. Һәм шуңа күрә флорист көнен урамда түгел, яшьләр сарае бинасында билгеләп үтәләр. Монда чәчәкләргә битараф булмаган халык җыелган. Нигездә хатын-кызлар. Алар өчен махсус мастер-класс оештырылды. Мы отмечаем праздник. Без флористика көнен билгеләп үтәбез. Мастер-класс үткәрергә булдык. Кыр чәчәкләрен җыйдык. Бөгелмәлеләр композицияны иге алып кайта алалар. Урамда үткәрмәкче идек тә, яңгыр ява башлады. Тиз ориентлаштык та биргә алып кирдек барсында. Барсына да шар дип өметләнәм. Мастер-класста җәйне үзең белән дип исемләнгән композицияны туплыйлар. Бирдә һәркем үз хисләрен тормышка ашыра. Җәйнең хуш хисләре белән илһамланып, яраткан чәчәкләрдән чәчәк бәйләме җыялар. Мин чәчәкләр яратам. Үзем фотограф, төрле композицияләргә күз салам, нечкәлекләрен күрәм. Яратам инде. Мастер-класс бик ошады, күптән килергә теләгем бар иде. Бу бик кызык. Оештыручылар фотозонада ясап куйган. Моның өчен чәчәкләрдән чын зонт ясаганнар. Анда мастер-класста катнашучылар үз эшләнмәләре белән фотога төшәчәк һәм чәчәкләрне туганнарына бүләккә алып кайтып китәчәк. Просто спонтанно. Чәчәкләрне үзең сайлап аласың да букет төзисең. Ул пыяла банкадагы чәчәк бәйләменә охшаш килеп чыга. Бик матур. Яшьләр сараенда иҗат атмосферасы чара ахырына кадәр хөкем сөрде. Айгөл Шарафиева, Ям Яхин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінгі чарылыштар шулар иде. Мен Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова. Сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.